2019 елның бірінші гыйнварыннан үзләренә эшләүчеләргә карата солым эксперименты старт алачак. Пилот регионнары арасында Мәскәү һәм Калуга өлкәләре белән бер рәттән Татарстан да бар. Аның асылы нидән гыйбарәт? Эфирда Таяну нуктасы тапшыру. Суйда Венера әйтева, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Әйтеп узу буенча, әлеге фрилансерларның киләчәге хакында без инде бер мәртәбә студиябызда сөйләшкән идек һәм ул каядыр ерак киләчәктә булыр иде кебек иде. Шушы көннәр бик тиз килеп җитте. Президентыбыз моңа карата үз фикерен шулай ук җиткерде. Фрилансерларны күләгәдән чыгару бу дәүләт югарылыгындагы мөһим бурыч дип белдерде. Менә Камил әфәнде, ни рәвешле ул тормышка ашырылачак әлеге канун проекты? Бу бик мөһим эш. Закон 25 октябрьдә Дума тарафыннан беренче укылышта кабул ителде. Бу закон өлкәсендә әле эш барачак, икенче укылышта, өченче укылышта бу Дума тарафыннан. Без үзебезнең республикада бу мәсьәлә буенча тоже киңәшле эш алып барабыз. Президентның шушы эшмәкәрләр хукукларын яклау буенча безнең бар омбудсмен дип әйтәбез инде. Аның җитәкчелегендә очрашу булды эшмәкәрләр белән. Алар да бу закон белән әле тирәннән танышып түгел иде. Танышып, үз фикерләрен әйтеп, тәкъдимнәрен кертеп, бу законны тагы да камилләштерү турында сүз барды. Мин шуны әйтәсем килә, бу Россия күләмендә дә бик яңа эш. Менә бит инде әйтеп киттегез, эксперимент дип инде. Ни өчен эксперимент? Бу эшкә бит оптималлахи тотынып булмый. Монда бар яктан үлчәп тотынырга кирәк. Бу бит связан экономика белән, кремнәрдән салымнар түләү белән белгәнегезчә. Аннан соң инде һәр кешенең, һәр эшмәкәрнең конституцион хукуклары бар бит инде. Шуларны да истә тотарга кирәк бу мәсьәләдә. Һәм әлеге кешеләрнең тормышын начарлату түгел. Юк. Гомумән мин моны даже бу законны салымнан да башламас идем. Бу законны мин башлар идем шуннан, бу һәрбер кешегә дәүләт тарафыннан шушы үз-үзен эш белән тәэмин итү эшендә шөгыльләнүче кешеләрне тәртипкә салу. Аларга үзенә күрә дәүләт тарафыннан гарантия бирү. Без бит инде бүген көндә яшибез базар мөнәсәбәтендә. Базар мөнәсәбәте ул үзенә күрә бит инде ул джунглиядә закон джунгли дигән әйбер дә бар. Шундый халыкта. Менә базар мөнәсәбәтендә бар яктан әзер булырга, көчле булырга, белемле булырга кирәк. Менә дәүләт шушы законны кабул итеп, без үзенә күрә эшмәкәрләргә дәүләт тарафыннан ярдәм ясыйбыз, гарантия ясыйбыз дип әйтәм инде. Ни өчен гарантия? Менә бүген көндә бизнес алып бару өчен мин эшмәкәр буларак банкка килергә тиеш. Ашкылык кертик, монда эшмәкәрләр турында түгел. Үзен эш белән тәэмин итүче кешеләр дип әйтәбез инде. Булар инде мин әйтеп китмәдем инде. Бу инде парикмахерлар безнең. Бу инде Без әле кемнәр икән тагын бер гат Камил әфәнде сөйләшеп китербез. Менә 2016 елның 30 ноябрендә Салым кодексына үзгәрешләр кертелгән иде. 401 номерлы закон кабул ителгән иде. Аның буенча 19 елга кадәр фрилансерлар салым түләмәскә тиеш иде. Менә ни өчен бу күтәрелде дигән сорауга инде бу. Һәм күп кешеләр менә шуннан да шушы мизгелдә аңлатып та китергә кирәктер тагын бер кат тәгаенләп, Зөбәйдә ханым, кем соң алар фрилансерлар? Кем соң алар үз-үзләренә үзләре шөгыльләнүчеләр, аларның бердән-бер аларның аермалылыгы шунда, эшмәкәрләрдән алар үзләре өчен үзләре эшләр һәм башка кешенең хезмәте белән куллана алмыйлар, эксплуатация алмыйлар, яки үзләренә эшкә дип башка кешене ала алмыйлар. Алар үзләре эшли, үзләренең эшләгән нәтиҗәсе белән үзләре файдалана дигән сүз. Башка кешеләрне җәлеп итә алмый. Башка кешеләрне бу үзенең эшенә. Менә хәзер киләчәктә инде була шушы үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләрне нәрсә көтә? Ни рәвешле тормышка ашырылачак бу Ирек әфәнде? Бүгенге көнгә без индивидуаль эшмәкәр турында әйткәндә, кем соң ул бала? Ул үзенә эшче дә була, үзенә хуҗа да була, үзенә руководитель дә була. Пенсия фонда якыннан карасак, без пенсия фонда туплананын төләнгән салымнар ягыннан. Пенсиягә чыгар алдыннан без карабыз 2025 елга кадәр карасак, аның минимальный требование дигән нәрсәләр була инде ул. Ул
15 ел стажаным була, 30 бала керек була. Шуңа бүгінгі күнге біз әйткәндә, индивидуаль эшмәкәр булганда ничек түләй ул, шулай стажы була. Біз хәзер фрилансерга күчкәндә пенсия фондына түләүләр уже язылмый. Ул кеше рәвешенә бирелә. Ничек ул түләй, ничек ул уйлый, түләргә кирәкме, юкмы? Шул бүгінгі күнгә ачыкланмаган. Ничек ул була? Менә үзләренә эшләүчеләрнең табышыннан 4% күләмендә салым алыначак диелгән. Бу нинди сумманы 4% хакында сүз бара Мөнир абый? Бу һәрбер гражданин үз мәшгульлеге белән теркәлергә мөмкин, һәм инде ул менә үзенең күрсәткән хезмәтеннән, үзенең җитештергән продукциясен саткан табыштан 4% күләмендә салым түли. Бу әгәр дә үзенең хезмәтен һәм җитештерген продукциясын физик затларга саткан очракта 4% билгеләнгән. Әгәр дә инде юридик затларга сата икән, ул вакытта 6% күләмендә салым түлетергән була. Моның өчен ул интернет аша мобиль кушымта белән эшләргә тиеш, һәм әлеге мобиль кушымтада ул инде алган табышын күрсәтә. Шул табыштан 4% күләмендә исәпләнәчәк салым. Демәк, бу һәр кеше үз өендә утырып бюрократик системага кагылмыйча, шушы мобиль кушымта аша гына теркәлергә мөмкинлек булачак, шулаймы? Иң беренче чиратта салым инспекциясендә теркәлергә мәҗбүри. Менә үз мәшгульлеккә күчтем дип әйтеп, официаль рәвештә теркәлә. Һәм шуннан соң инде менә үзенең хезмәтен башлый. Монда беренче чикләү бар. Аның эш урыны булмаска тиеш. Һәм инде аның еллык табышы 2 миллион 400 меңнән артмаска тиеш. Бу очракта инде менә шушы ул критерийләргә туры килә, һәм статусны ала ул, менә үз мәшгульлек статусы ала, һәм шуннан менә мобиль кушымта аша табышларын күрсәтеп, шушы 4% салымны түлетергән була. Һәм тагын бер мөһим монда момент бар. Алар салым инспекцияләренә бернинди дә исәп-хисап отчетлары тапшырмыйлар. Мондый хәл булгач күп кешеләрнең ничек уйлыйсыз, менә теләк уяндымы? Илшат, менә шушындый. Ни дәрәҗәдә кирәк бу? Без мәшгульлек белән шөгыльләнәсез. Мин алып баручы буларак, мәсәлән, бүгенге көндә әлбәттә ул, әгәр дә синең кремең күп булган очракта, мәсәлән, син эшлисең ди 60 мең, әйтик, атнасына син 60 мең акча эшлисең ди. Ул очракта ул рушәйтсәк жалга түгел, шулай бит. Әгәр дә инде минем кремем алай түләрлек түгел икән, дип әйтик инде, шулай бит, мәсәлән, мин атнага бер генә туйым икән, мин ул очракта аны кемгә түләргә тиеш? Нәрсәгә түләргә тиеш, мәсәлән? Менә Зөбәйдә ханым әйтеп китте, мин үземнең эшемне әйтик инде кунакларга тәкъдим итәм. Шулай бит, әгәр дә алар мин ошатсалар чакыралар, ошатмасалар чакырмыйлар. Бәлки бу очракта белмим инде, чакырган кеше бәлки түли торган булсын. Син теркәлгәч инде хәзер мин түли торган булам инде. Әгәр дә мин теркәлмәгәнмен икән, минем дусларым бар, Аллага шөкер, мин аларга кул эшлим. Акча алган кеше түли бит. Акча биргән кеше түгел. Алар бит мине чакыралар күңелле бәйрәм булсын өчен. Мәсәлән, вакытта шулай дип яшәгез, шуның хәлдә сумманы өстән кертеп налог түләү өчен бирәсез. Инде син алып калыгыз, бәйтәс булачак инде, мәсәлән, 30 мең икән. Әйдәгез әле бер 2 меңне алып калыгыз үзегә, миңа. Хәзер халык карап утыра инде, тагын бөтен нәрсә кыйммәтләнә. Менә хәзер алып баручыларга кадәр кыйммәтләнде дип әйтәчәкләр инде. Ни өчен? Чөнки фрилансерларга 4% артачак инде бөтен бәяләр. Бөтен бәяләр. Әле аңа бензин кушыла, бензин бәясе арта бит һаман да шул. Бөтен артымнар белән шулай килеп чыгадыр дип белмим мин. Менә миңа мәсәлән шәхсән үземә ул кирәкле бер түгел дип белмим аны. Дөрес, әлбәттә инде хәзер шундый программалар бар, үз эшләрен башлаган кешеләргә ярдәм итәбез. Менә президентның сүзе шундый булды, бирәктә авылларда инде аны ярдәм итәргә кирәк дип әйтәр бит, чөнки авылларыбыз күреп торасыз, бик әйбәт хәлдә түгел. Ничек бар шулай? Шәһәрдә эшләгән кеше өчен, ул без шәһәрдә генә эшләмибез инде, авылларда да эшлибез, районнарда эшлибез. Мин аны үзем кирәкле бер дип санамыйм. Бәлки сез каршы килерсез. Мин бу мәсьәләгә, конечно, каршы киләм. Менә бу фикергә. Менә мондый кешеләр күп булырга мөмкин. Мөмкин, потому что җәмгыятьтә бик бу актуаль тема, моның бик күп борчулар тудыра. Шуңа күрә мин нәрсә дип әйтәсем килә. Менә сез бит бүген эшләдем, бүген ашадым дип әйтәсез. Шулай бит инде. Бүген яшим. Иртәге турында уйламыйм. Ни өчен шулай? Ә бит иртәге турында уйларга кирәк. Менә әле генә әйтеп китте безнең Ирек әфәнде. Менә пенсиялар мәсьәләсе, бит көн артыннан көн урта, без бит тоже гел яшәреп тормыйбыз, картаябыз. Пенсионный фондка килдең, пенсияңны шутлый башлыйлар. Күпме синең пенсияң чыга? Син чыгасың минимальный, допустим, безнең, допустим, или мин чыгам максимальный белә, потому что минем налогларым барган, минем эшләгән эшемнән налоглар килгән, налог түләнгән, ә сезнең бер әйбер дә юк. И сез әйтәсез, как же так?
Мондай кешеләр күп бит. Менә бүген көндә Россия күләмендә генә 15 миллионнан киләчәккә ышану да кирәк моның 15 миллионнан артык кеше, Зөбәйдә ханым, 1 минут. 15 миллионнан артык кеше менә хезмәт министрлыгының исәпләве буенча Россиядә 15 миллионнан артык кеше шушы эш белән үзен тәэмин итү эше белән шөгыльләнә. Әле бу якынча гына. Якынча, әле бу счетка баскан әйбер түгел әле бу. Якынча примерно 30 миллион деген сүз бар тагы. 30 миллион деген сүз. Может, кемдер 30 миллион дип әйтә. Менә, например, безнең әле шушы ук теге индивидуаль предпринимательләр буенча әйтеп киттек бит әле генә. Менә безнең үзебездә без бу мәсьәләне карадык. Теге доходка теге не алабыз инде? Патент дип әйтәбез инде. Менә патент алу мәсьәләсендә генә дигән предпринимательләр арасында только 1,5 кеше генә республикада патент алган. Бу үзенә күрә кеше әле пока бу мәсьәләне теге тирәнтен аңлап бетерми. Аңлап бетергәч, менә аңлап бетерүнең төп сәбәбе дәүләт тарафыннан гарантия булуы. Беренче гарантия менә бу пенсиягә чыкканда гарантированное пенсионное обеспечение, икенче яктан менә эшне алып бару өчен бит акча кирәк. Кемгә барасың? Күршеңә кирип булмый бит инде. Барасың банкка килешсең, бана әйтә, "Тукта, син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Ни кадәр доходың бар синең? Сиңа кредит биреп булырмы икән?" дип. Анысы шулай, мин килешәм. Пенсия да кирәк, барысы да кирәк. Әйдәгез, кулны йөрәккә куйык та әйтик әле. Бу кешеләрне теләсә кайда эшләп, үзе нинди булса шөгыль табып, үзенә тәэмин итеп йөрүче кешеләрнең мәнфәгатен генә уйлап эшләнгән әйбер түгел. Иң беренче, әлбәттә, салым, аларны тоту, кулда алардан тиешлесен алу, шуның максаттан чыгып эшләнгән. Һәм шуңа күрә монда 200ләнеп тору кирәк түгелдер минемчә. Ләкин мин шуны әйтеп китәсем килә. Эшләүчеләргә дә, безне тыңлаучыларга да. Без бу системаны үзебез теләп алдык, шулай бит. Һәм аның үзенең базар системасын, һәм аның үзенең законнары бар. Ул законнарда, менә шул законнар безне китереп кысып тоталар инде. Шуңа күрә закон кабул ителә икән, аны үтәми мөмкин түгел, үтәргә кирәк булачак. Моның нинди уңай яклары бар? Моның хакында сөйләшүебезне дәвам иттербез рекламадан соң, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алданнан без үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләргә салым кертү эксперименты хакында сөйләшә башладык. Менә тискәре якларын инде без әйтә башладык. Шулай бит. Нинди уңай якларын күрәсез? Әйткәнемчә, инде уңай ягы бу дәүләт тарафыннан киләчәккә гарантия. Гарантия. Киләчәккә гарантия и бүгенге эшне алып бару өчен гарантия. Менә, допустим, шул банковский кредит килгәндә, кредит алырга киләсең, обязательно уже үзенә күрә үзеңнең доходыңны күрсәтергә кирәк. Моны уже күрсәтергә була шул чиракта гына кайчан син теркәлгән налог органында и күпмедер анда үзеңнең эшләнгән доходыңнан, менә әлегә әйтеп кителде, 4% ул физик, һәрбер физик кешегә күрсәтелгән хезмәттән доходтан 4% и юридик лицаларга, значит, 6% дип әйттек инде. Менә шушы доходларны күрсәтеп, кредит алып, гомумән үз эшеңне алга этәреп була дип әйтәсем килә. Бу семья өчен дә зур терәк. Кредит алып этәрү дигән әйбер үзе үк ничектер бер җөмләдә, ничектер кешене Бик түгелме соң инде кредит алу бай. Шамил әфәнде, сез менә сез киләчәген күрәсезме әлеге канун проектының беренче укылышта ул кабул ителгән бит инде. Кайсы чиракта аның киләчәге якты булачак дип исәплисез? Нәрсәләрне исәп торырга кирәк? Монда бит каникуллар игълан ителгән иде 10 ел дип. 10 ел эчендә бөтен ягыннан шомартып бетереп буладыр инде аны. Закон ягында ничек итеп салымнарны җыюында, ничек итеп ул салымнарны кайдадыр кулланырга икәнендә барысын да шомартып бетереп була 10 ел эчендә. Мин дә сезнең сүзне хуплыйм, чөнки бу бик күп халык урысча әйтсәң в тени. Оннан чыгарга кирәк бит каналлыктан халыкны. Ни өчен керәсең ул анда? Менә шушы сорауны да бәлкем күтәрергә кирәктер. Чөнки күп очракта хәтта шундый сүзләр йөри, Шамил әфәнде. Декретта утыручылар эшли күбесенчә, пенсияга чыккан кешеләр эшли дигән фикерләр бар. 2 миллион сум еллык, шунардан артык булмаган очракта гына дип. 2 миллион 400 меңне айга бүлсәк 200 мең. 200 мең кем менә илә утырып 200 мең акча эшли алганын карагыз әле. Илә парикмахер булып эшләгән кешенең күз аны 200 мең эшләр өчен күп мәчәч кыркырга тиеш ул. Менә нәрсә шунда менә шушы 4% ул кешегә, аерым кешегә бик зур тыела ул. Шуңа күрә кеше курка, чыкмаска тырыша.
Хөрмәтле кунаклар, менә монда безнең мәгълүмат бар. Президент каршындагы эшмәкәрлек буенча совет тарафыннан безгә җибәрелде мәгълүмат. Менә шу Татарстан Республикасының президент каршындагы эшмәкәрлек буенча совет бу мәсьәләне җентекләп өйрәнә башлады. Иң беренчеләрдән булып дип әйтегәндә, чөнки бу безнең эксперименталь беренче шундый мәйданчык. Үзләренә эшләүче, үзмәшгуль кешеләр белән очрашулар үткәрелде. Алар белән бергәләп канун проектын өйрәнделәр дияләр алар. Үзмәшгульләр теркәлеп салым түли башларга риза булган очракта дәүләт тарафыннан бюрократияның юк дәрәҗәсендә булуын, бөтен процессларның цифрлаштырылуын, барышында читтән торып башкару мөмкинлеген көтәләр. Шундый мәгълүмат җибәрделәр безгә. Президент каршындагы эшмәкәрлек буенча советтан җибәргән мәгълүмат булды бу. Менә Илшат, ничек уйлыйсың, бүгенге көндә шушы үз-үзләренә эшләүчеләр арасында иң популярлар тагын кемнәр? Менә шушы тамадалар, алып баручылардан кала. Кемнәр дип исәпләсәң? Репетиторлар шуңа керә шулай бит. Беләсезме, һәрбер кеше, әгәр дә инде аның менә әйткәнемчә, ул бик тә керемле икән. Менә мин уйлавымча, мин үземне бик теге теке алып барыша санамыйм. Әгәр дә мин бик тә халык сорауы буенча кирәкле алып барыш икән бу көндә, ул вакытта әлбәттә син бәлки тиешсеңдер. Әгәр дә инде мин урталыкта йөрим икән, урталыкта йөргән вакытта мин инде ниндер үземнең калган акчамны, үзем эшләгән акчамны мен анда бит үзем барам, үзем бензинне салам, үзем бөтен төркемен алып барам, һәм 6 сәгать буе мен алып барам. Бер туктамыйча мәсәлән, ярар артистлар киделәр, җырлап киттеләр мәсәлән. Бер-ике җырладылар да, кесәрен саллар алып киттеләр күп акчаны. Ә мин кич буе шунда эшләгән акчамны кимгәдер алынган акча бит дөрестән дә. Ул миңа ошый, әгәр дә миңа ошаган эш икән, ул миңа инде. Һәм кемдер шушы эш өчен 5000 ала, кемдер 150 мең ала. Бөтенесе тигез күләмдә түләргә тиешләр. Мин егет белә Илшат, синең белә бу мәсьәләдә килешеп бетмәс идем. Менә ул ала торган акчаларыгыз, ул бит инде ничек әле, килешү саны дип әйтик инде. Килешү бәясе. Һәрбер кичәнең, һәрбер туй мәҗлесенең, никах мәҗлесенең, например, ул килешү бәһасе. Монда инде сез теге бензин, бару, кайту, артистлар килде, китте, буларны инде уже сез бу безнең бу төп мәсьәлә түгел. Главный сезнең төп мәсьәлә менә шул булырга тиеш. Сез бүгенге көндә шушы эштә эшләп, үзегезнең яраткан эшегездә эшләп, бу предприятиедә эшләү түгел. Сез үзегезне хезмәттә тәэмин итәсез һәм яраткан эшегез белән шөгыльләнәсез. Шушы эштән доход, керем аласыз. Шушы керемне үзегезнең алдагы тормышны гарантиялау өчен үзенә күрә, Нинди тормыш менә пенсия яшәү озын. Юк, алдагы тормыш безнең бит менә Россиядә ир-атларның яшәү саны ул 55, тренди 60 күп булса, шулай бит. Бүгенге 60 ясап кыйдылар. Уртача 73 яшь. Статистиканың утверждает. Аннан соң әйтәсе килә торган шуннан менә килешеп, сезнең фикер белән килешеп, әлеге менә безнең эш белән мәшгульләнүчеләр, алар бит безнең җәмгыятьтә социаль бөтен мөмкинлекләрдән файдаланалар. Әйтик, алар авырып китте икән, аларга ашыгыч ярдәм машинасы килә. Безнең балаларыбыз садикка йөриләр, мәктәпләрдә укыйлар. Анда бит укытучыларга хезмәт хакы түләү өчен, шул ук врачларны чакырту өчен салымнар җыю мәҗбүри. Чөнки алар бер тиен дә салым түләмичәк, шул безнең белән әйтик эшләгән кеше, салым түләгән кеше белән бер рәттән бу мөмкинлекләрдән файдаланыр икән. Монда генә тигезсезлек дип уйлыйм мин үземчә. Чөнки салым Булай дип уйлаучылар. Дөрес уйлыйсыздыр. Сезнең фикердән чыгып индеме, үзегезнең эшләгән урыныгыздан чыгып. Ләкин мин монда Венера әйтә бит әле, ничек булыр икән бу, халык ничек карар икән, ничек итеп бу экспериментны үти алыр икән дип. Мин бу турыда халык турында уйламыйм әле, сезнең турыда уйлыйм. Менә сез ничек итеп үти алырсыз икән ул вазифаларыгызны. Менә закон төп редакциясе килеп чыккан вакытта, китереп чыгарган вакытта, төп редакциясын кабул иткән вакытта, шул турыда уйласалар әйбәт булыр иде. Аның бер нинди безнең законнарның иң җитешмәгән ягы шул, башта законны кабул итәләр, аның механизмы булмый. Ничек итеп кем башкарырга, ничек башкарырга, нинди шартларда башкарырга, аның белән кем шөгыльләнергә тиеш. Ул эт койрыкка булып калмасмы бу дигән мәсьәләләр хәл ителергә тиеш, депутатларыбыз шул турыда уйласын инде. Зөбәйдә ханым, сезнең белән чыннан да күпчелек фикерләрегез белән килешәм. Бу мәсьәлә без депутатларда бу әйберне борчый бу мәсьәлә. Законның шушылай ничек эшләү тәртибе, ничек законны төгәл үтәү мәсьәләсе. Без бу өлкәдә эш алып барабыз, чираттабыз, юристлар белән киңәшәбез. Менә шуны гына әйтеп китәсем килә.
менә безнең налог инспекторының фикерләрен хуплап, шуны әйтеп китәсем килә. Менә безнең бит инде балалар туганнан алып, балык яшенә 18 яшькә, 20 яшькә кадәр югары белем алганчы, дәүләт шушы яшьләребез турында кайгырта, шушы яшьләребезне белемле итү турында күпме генә расходларыбыз бар. Безнең менә бюджетыбыз бүгенге көндә социаль бюджет дип әйтәбез. Без 73% бюджетның расходлары бу именно социаль направленности дип әйтәбез инде. Социаль юнәлештә. Шушы социаль юнәлештә без расходларны дәүләт тарафыннан тотабыз һәр кеше өчен. Ә кешеләр күбесе кайсыдыр эшли производствода, кайсыдыр эшли үз-үзен. Менә мин бүген вечер үткәрдем, туй мәҗлесе үткәрдем, 60 меңне кесәгә салдым. Бүтәне мине уже бит мине үскәнче, шушы яшькә китергәнче, минем талантымны ачканчы бит дәүләт тарафыннан күпмедер чыгымнар тотылган һәр кеше өчен. Камил әфәнде, менә безнең караучылар да күбесе уйлап куярга мөмкин, әлеге мизгелдә бит шушы үз мәшгульлек белән шөгыльләнә башланучылар гадәттә чарасызлыкта шуның белән шөгыльләнә башлыйлар. Каядыр акча җитмәгәнлектән, балаларны күндерә алмаганлыктан һәм әйтик шушы алып баручыларның да алар бүген аларның бар, эртәгә бармы, юкмы ул белми. Әйтик, эшләп баручы кеше ул белә, ул эшли икән, демәк, бер айда эшләячәк, алга таба ул шушлай аның барыбер оклады дип әйтегендә барыбер хезмәт хакы барачак. Ә бу кешеләр белмиләр, аның бәлкем әллә була, әллә юк. Сезонлы ягы бар әле сезонлы. Шуңа күрә бит без әйтәбез, законда каралган алган доходтан дип. Доход булды икән. Алган доходны ничек итеп тикшерерләр икән соң аны менә? Анысы тагын бер мәсьәлә. Әле гомумән шушы үз мәшгульләрен ничек теркәргә мөмкин? Безнең инде бу Зөбәйдә ханым нәрсәдән тора? Кешенең тәрбиялелегеннән, кеше үзенең алган доходын дөрес күрсәтүдән, аның совестында дип әйтәбез инде бу. Икенче яктан инде, менә хәзер бит инде әлегенә әйтеп кител. Санкциялар каралмаган. Бары тик намуска кайтып кала, шулай. Намуска кайтып кала. Гомумән мин шуны әйтер идем. Бүген көндә менә бу законны мин налог түләү өчен дип кенә калдырмас идем. Бу закон, менә яңадан кабатлап әйтәм, бу законның кабул ителүе бу өлкәдә дәүләттә тәртип кертү. Дәүләт тарафыннан үз-үзләрен эш белән хезмәт итүчеләргә Кешеләрне шушы юнәлештә тәрбияләү. Юнәлештә тәрбияләү бу бер көнлек кенә эш түгел. Ведь закон ведь тоже кабул ителә только эксперимент рәвешендә. Безнең бит 85 субъект. Шуның 4-сендә генә бу эксперимент рәвешендә узачак. 10 ел дәврендә без бу закон өлкәсендә әле моны күп эшләр башкарылачак дип әйтәсем килә. И менә шушы Зөбәйдә ханым әйткән әйбер, ничек итеп моны ничек әле администрировать итү мәсьәләсе дип әйтим. Тормышка ашыру мәсьәләсе. Менә Мөнирабай, гомумән алганда менә кешеләр әйтелде, намусына кайтып кала дип, әйме. Сез менә ышанасызмы, чынлыктан да менә үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләр, фрилансерлар үзләре килеп, барысы да менә шушы мизгелдән кабул ителде. Әйдәгез, менә без үзебезгә эшлибез, без налог түләргә телибез диючеләр ничә процент булыр дип уйлыйсыз? Менә ничек аларда шушы намусны уятырга дип? Мин моңа ышанам, чөнки менә сөйләшкән вакытта күп без очрашабыз, күрешәбез, әйтәләр күбесе, менә гадиерәк системада эшлисе дип әйтеп, теләкләр белдерәләр. Һәм бүгенге көндә 4% ул табыштан алынган салым, ул зур процент түгел. Аны ризалык белән түләячәкләр дип уйлыйм, чөнки ул кечкенә сум. Һәм монда иң мөһиме бар, монда салым инспекциясына барып ачыклар бирәсе юк. Анда барып чиратларга барып вакытыңны сарыф итәсе юк. Бу иң мөһим тип мәсьәләләрнең берсе. Чөнки безнең шөгыльләнүчеләр күп, ләкин рәсми рәвештә, менә официаль рәвештә чыгып, менә безнең җәмгыятьтә шундый үз урын табырга теләүчеләр бүгенге көндә законнардан куркыбрак шөгыльләнмәделәр. Бүгенге көндә шундый закон кабул ителсә, минем уйлавымча, менә күбесенчә безнең үз мәшгульлек белән шөгыльләнүчеләр, алар ачык безнең җәмгыятькә чыгарлар дип уйлыйм, һәм инде 4% салымны алар ирекле рәвештә түләләр дип өметләнәм, мин шундый өметтә калам. Әйтергә кирәк. Менә монда кемнәр шушылар рәтенә керәләр, демәк, иң популяр шушы фрилансерлар арасында, демәк, репетиторлар, бала караучылар, спорт инструкторлары, маникюр, педикюр ясаучылар, чәч тарашлар, кондиторлар, риэлторлар, шулай ук һәм тамадаларны керткәннәр шушыңа. Шабашниктар шунда ук керә. Менә Зөбәйдә апа, ничек уйлыйсыз? Үз-үзләренә эшләүчеләр өчен яңа законны кабул итүдә нәрсә таяу нуктасы булырга тиеш? Нәрсә әйтергә кирәк? Законның әйбәт итеп кабул ителүе
Һәм аны тормышка ашыру механизмы булуы таян ноктасы булырга тиеш. Кешеләргә килгән вакытта мин шәхсән үзем уйлыйм, иң гади монда иң гади ысулы аларның эшләүен аларга патент белән эшләү. Патент белән бер тапкыр акча түләп сатып алалар икән, шулай эшлиләр икән. Әйбәтрәк мин моны шундый кеше буларак әйтәм, чөнки менә ярым үзе белән шөгыльләнүче кеше шикелле инде адвокатский кабинет минем. Мин үзем генә эшлим, үземә эшлим. 13% мин доходтан түләп барам. Әгәр дә мин патент белән эшләсәм, миңа ул күпкә җиңелрәк булыр иде. Чыннан да моны инде вакыт күрсәтәчәк һәм иң мөһиме нинди генә яңа законнар кабул ителмәсен, гади халыкның тормышын җиңеләйтү өчен булсын иде ул дигән теләктә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.